дип дәшәм сезгә зур сагынычлы сәламнәрем белән Туган тел телеканалының Сер дип кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Әйе дусларым, без сезнең белән бергә матур итеп Туган тел телеканалының янәдән тагы да бер концертлар сезонын башлап җибәрәбез. Һәм инде шушы башлап җибәрү уңаеннан оештырылган тамашадан мин сезгә әлбәттә инде репортажны эшләргә керештем. Әлеге мизгелләрдә беренче бүлегемне сезгә тәкъдим итәм. Инде дусларым, әйтеп китәсем килә, яңа сезоныбызда без сезгә яңадан яңа тапшыруларыбыз, клипларыбыз, җырчыларыбыз белән күңелләрегезгә хуш килербез. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Инде Сер дип кенә тапшыру мин Роза Хәйруллина сезгә шулай ук яраткан артистларым белән берсеннән-берсе татлы әңгәмәләремне һәм чыгарышларымны бүләк итәргә шулай ук зур теләк белән керештем. Бергә булыйк дусларым. Башладык. Җырчылар алып баручы һәм җитәкчесе Азат Вахитов. Все, на этот текст уходим потихонечку. Парлашабыз. Парлашты. Эльмир, ты уже подходи ко мне, я к тебе. Сәхнә артлары шундый яктырып китте инде, чөнки шундый сихри матур елмаю белән Эльмир килеп җиткән. Хәерле кичләр. Сәгатьләр хәерле булсын. Син инде бик күптәннән иртән үк килгәнсеңдер, әйме? Шундый җаваплы концертны алып барырга чакырдылар бит сине. Туган телнең сезоны бүген башлана бит, Сер дип кенә әйтәм. Кәефләр. Гашырга ярам иделәр, кәефләр яхшы. Чыннан да Казан арасы якын түгел, ләкин шулай да теге бөтен кәефләрне алып, капчык тутырып, махсус бүгенге тамашачыга алып килеп тапшырырга дип килдек. Айгөл белән бергә алып барабыз инде. Без әзер. Тәҗрибә бар сезнең Айгөл белән эшләүнең шулай бит. Һәм бик яхшы. Дендер рәхәт партнер юк сәхнәдә алып бару турында. Чөнки Айгөл ул безнеке, үзебезнеке Туган тел телеканалының. Син дә һәм безнеке булып беттең инде. Айгөл безнең Туган тел телеканалын алыштыргысыз. Җырым сиңа кадерим тапшыруын алып баручысы бит ул. Шуңа күрә дә сиңа аның белән иң рәхәт тедер алып барулары Эльмир. Синең белән дә рәхәттер бәлки. Ярар ул. Сез күп анда ничә алып баручы? Мин 20-гә якын шутладым, 77 тапшырдан ялгышмасам. Менә шулай. Туган телдә шулай инде ул Эльмир. Без бик хөрмәт итәбез. Чын дөресен әйтәм, сине үзебезнең проектларга алып барырга без һәрвакыт шатбыз һәм гел шундый матур йөзләрең белән безнең проектларны нурландыр, ярыймы? Әйдәгез, штатка алыгыз, мин һәр көн сайын килергә әзер. Ярый. Сөйләштек, килештек. Күчәбез Уфага. Все, сөйләштек дуслар. Сер итеп кенә күрдегез барсын. Исегезгә төшерәм дусларым, бүген Туган тел телеканалы үзенең яңа концертлар сезонын башлап җибәрә. Без инде сезнең белән Яшьләр сараеның фойесында, монда инде тамашачылар безнең артистларыбызны, әлбәттә, безнең алып барышларны сагынып, зарыгып күрергә инде килеп җиткәннәр. Күпме тамашачы, үзем дә аларны сагындым дусларым. Әйе, чөнки инде 3 ай дәврендә безнең проектларыбыз тукталып торды. Шуңа күрә бүген тамашачыларның күңелләре тагы да матур рухи азык алыр, тагы да дәртләнер, тагы да тулыланыр әле безнең тамашалардан соң дигән ышанычта калабыз дуслар. Сез әлбәттә бездән шулай ук аерылмагыз. Куанышып киләбез, куанышып көтеп алабыз шушы концертларның башланган чагын. Менә алда әле яңа концертлар булачак, барысына да әзерләнеп торабыз. Кәефләрне күтәрергә шатланып килдек, барысын да күргән. Сагынып көтеп торабыз. Сез ничек әзерләндегез бүген концертка? Менә үзебезгә матур киемнәр алдык, хәтта иртәрәк чыктык. Өебездән күрер өчен бар кешеләрне уйладык, бәлки монда килерләр безнең дусларыбыз, туганнарыбыз, дусларыбыз дип шунарсың, җырчыларыбызны бит тоже сагынабыз без. Матурлыкларына сокланасыбыз килә. Шунарсың ел буена шуны сөйлибез бит инде, нитеп канатланып. Никей, нема попробуй этот. Лейбл белән генә торый. Хөрмәтле дуслар, күрәсезме минем артымда Туган тел телеканалының баннеры. Хәзер ул баннер янәшәсендә без икәү басып торачакбыз. Рамил Шарапов белән хәерле кичләр. Роза, роза, чәчең җилдә туза, гөлдә сине уйлап, гомер көйләр уза. Ничә хәлләрең? Хәмдә шөкер.
80-90. Вот senin çəçək yaxşı bolsun kiləşək. Менә бит инде рәхмәт. Бирәсе сорауларымны да онытам инде. Алар үзләре шулай ук җыр белән башлап җибәрәләр, барып яннарына басып. Әйе. Талантлы кеше, талантлы инде бар якыда, субханалла. Үзеңнең хәлләрең ничек? Әйбәт, Роза, сине күргәч, менә тагы да шатланып, без соңгы тапкыр яз көне күрештек бугай. Синең тамашаңда. Син көз көне дә яз вакытында кебек чәчәк атасың, үсәсең. Ярый без саргаябыз инде ул. Нишләп инде сез саргая ди? Менә бит мыекларым кыйылып бетте хәзер. Син бит ябыштрыйсың, синдә бит запас ничә мыек дигәнең әле тапшыруда. 7-8 мыегым бар минем. Икесен җуып киптергә куйдым. Бүген мыек алып килмәдем. Бүген инде мин Туган тел каналында сезон ачылышында Рамил Шарапов буларак чыгыш ясыйм. Тегатнада гына килеп киткән идек без концертка, анда Шарапҗан булды. Бүген мин булам. Алла бирсә. Шул мин әйтәм бит Уфага гел канатланып киләм, мин беләм, монда җылы каршы алачаклар, барыбер әзерләнеп килергә кирәк, чөнки халык сыйфатны ярата. Мин инде әйтәм, халыкка якын булган темаларны куптарып, юмор сөйләп, бер җырымны бүләк итә алсам, мин бик шат булачакмын. Гомумән үзеңнең концертларың ул үзенә бер вакыйга һәм инде тарихаймы. Ә менә шундый солянкаларда сиңа чыгыш ясауның нәрсәсе авырлык китерә? Бармы гомумән синең өчен минуслары аның? Миңа авырлыгы юк. Без бит инде иҗат кешеләре юлда йөрергә өйрәнгән. Теге бардыр инде ниндидер әзме күпме расходлар. Әгәр дә бөтен әйберне саный башласаң, өйдә генә утырырга кирәк. Мин күңел өчен йөрим, мин яратып йөрим. Мине нәрсә туктатмый иҗаттан, эшкә мәхәббәт туктатмый. Мин үземнең төркемем белән килдем, коллегаларымны күрәм, сөйләшеп утырабыз, аралашабыз, кем нинди хәлләр. Чөнки мондый күрешү һәр көн түгел бит. Һәрбер күрешүнең тәмен, ләззәтен табып дәвам итәргә кирәк иҗатны. Менә бик килешәм синең сүзләрең белән, Рамил. Һәрвакыттагыча үткер, шундый акыллы фикерләрең өчен рәхмәт. Әле без синең белән матур кәчтүмнәреңне яшәшеп алырбыз әле. Шахматлы костюмнар алып килдем, шапмаклы, аны күрсәтермен Аллаһы буйрса. Әйе, без синең белән әлбәттә ул костюмнарда аралашырбыз. Сер итеп кенә бит барсында тамашачыга җиткерергә кирәк. Сезнең бөтен матурлыкларыгызны, сезнең бөтен булган уңган якты якларыгызны ала бирсә. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Әйе, сер итеп тапшыруын карагыз, шәп булачак. Ришат Тухватуллин минем янәшәмдә басып тора һәм инде мин Ришат сораулар биргәнчә әлбәттә котлап китәсем килә. Әле бит әле сезнең мәхәббәт җимешегез туганнан соң мин әле сезне күрмәгән, кутламаган, шуңа күрә без тәбрик итәбез сезне шушындый бәхетле тулылануыгыз белән Алия беләкегезне. Бәхетле, уңышлы, илләргә, кешеләргә мәрхәмәтле кеше булып үссен. Улыгыз Әлим булды бит инде. Рәхмәт, субханалла, мин шулай булсын. Әлим әйе. Шулайдыр инде. Хәзер инде гомумән Ришат өйдән дә башка төрле хисләр белән чыгып китәдер, әйме чыгышларында башка төрле хисләр белән башкарадыр. Нинди үзгәрешләр тойдың күңелеңдә әти булгач? Чыннан да менә әни әйтә торган иде, балаң тугач, бер дә йөрисең килмәс, пока йөреп кал. Менә чыннан да шулай. Хәзер әле Уфага гына якын күрше шәһәргә генә чыгып кирсәк тә уже сагындыра, әле фотоларын җибәреп тора, Алия инде кызганычка каршы киләлмәде, бик киләсе килсә дә, пока Әлим инде үссен дибез, инде ныклансын дик, ныгайсын, шуңа күрә инде Алияны бүген концертка алып килеп булмады. Аңарда шулай ук бик төп зур миссия Әлимне үстерүдә. Бик җаваплы һәм авыр Ришат. Әйе, безнең әби дә кунакка килде, алар инде бергә, мин инде тынычланып, нормальный монда килеп җиттем. Аның өчен мин бүген җырлыйм. Хәзер гаиләңдә ныграк буласың киләдер, күбрәк алар белән аралашасың киләдер. Әмма дә ләкин бит иҗатында да шулай ук үсергә кирәк. Әмма менә яңа сезонга гомумән синең күңелеңдә нинди омтылышлар, нинди проектлар, менә дәртең ташып торамы әле кебек? Әллә инде барыбер дә гаилә үзенә тартамы? Гаилә күбрәк үзенә тарта, чөнки менә студияда җыр яздырган вакытта чыгып кына сугына ичеп киләм диясең, шул арада инде Әлимне күрсәм, сразу аның белән сәгатьләр узганы сизелми дә, концертка уже вакыт әзрәк бүленә башлады, чөнки чыннан да кырыйнан китеп булмый. Әмма дә ләкин сәнгатьне дә ташламаска андый максатыбыз бар, яңа иҗат, яңа җырлар, яңа программа. Менә бу елны инде Алла бирсә ноябрь башыннан башлап җибәрәбез яңа концерт программабызны. Инде чыннан да шулай, гаилә инде күбрәк үзенә тарта. Исәнмесез, хәерле кич. Исәнмесез, хәерле кич, Роза. Рөстәм, мин шундый матур үзенчәлекле күренеш күреп киттем әлеме. Сез бүген сәхнәдә Аккошлар күле биюен башкарачаксыз, шулаймы?
Siz bütün sürprizlerini aşıkladınız. Ben ana sürprizini aytıp äzirlemekçiydim. Repetitsiyada ko'rib qolganlar. Eksklyuziv номер bulau. Biz bik kütüp kalabız indi dostlarım, şuna sizde tapşırdan ayrılmağız. Әлі Рүстәм Хасанов үзе шәхсән сәхнәдә Аккошлар күле биюен башкарачак. Шундый талантлы бит инде ул. Талантлы безнең алып баручыбыз бит инде ул. Безнең бит инде хезмәттәшем бит ул минем. Безнең белән бер дулкында булыгыз, дуслар. Яңа иҗат мизгелен ачып җибәрәбез туган телдә. Изге сәгатьтә хәйр ниятта шулай бит Рүстәм. Без башлыйбыз. Поехали. Kızlar, olay түгел бит. Менә булай кирәк. Әстәгъфирулла дисәм дә була бу мизгелләрдә туган тел телеканалының алып баручылары сезнең белән барсыла яхшымы? Хәлләрегез ничек? Әйбәт кенә рәхмәт. Хәлләр шул хәтле яхшы, кәеф бүген күтәренке. Без бер дулкында бөтенебездә барлык алып баручыларда үзең күреп торасың. Бүген көч. Бүген сезонны башлыйбыз, шуңа күрә безнең кәеф тә шундый менә башлый торган кәеф бездә бүген. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Без шундый креативлар, без сәхнә артында да бик күңелле яшибез. Без инде коллективта да Аллага шөкер шундый дустана мөнәсәбәттәбез. Шуңа күрә дуслар, бездән аерылмагыз. Туган тел телеканалы безнең иң яхшы проектлар сезнең өчен. Дулкынланабыз, вообще дулкынланабыз. Ләкин кәефләребезне бирәчәк без алабыз. Әлбәттә, тамашачыларыбызга. Чөнки яраткан тамашачыларыбыз, туган телне яраткан тамашачылар җыелганбыз. Хөрмәтле тамашачыларым, безнең Туган тел телеканалының юбилей тантанасына 15 яшьлек туган көненә бик матур гимн иҗат иткән талантлы ханым Светлана Шарипова белән дә сезне якыннанрак таныштырып китәсем килә. Шәхсән үзем сезгә рәхмәтләремне әйтәсем килә, Светлана ханым, чөнки без ул җырны шул хәтле яратып башкарабыз. Үзебезнең бөтен хезмәттәшләребез белән без аны юбилей концертында да башкардык. Әле бүген башлап җибәрдек сезон ачылышын шушы җыр белән. Сүзләре искиткеч. Менә ничек туды бу сүзләр? Аның бит менә һәрбер сүзе шул хәтле туры килә. Туган тел темасына, Туган тел телеканалына да һәм менә безнең шушы туган телебезгә һәм каналга булган мәхәббәтебез ничек сез ачып бирә алдыгыз аны? Бары тик зур мәхәббәттән генә. Мин чынлап та Туган тел каналын бик яратам, бик хөрмәт итәм. Һәрбер тапшыруларыгызны калдырмыйча карап барырга тырышамын. Һәм инде Туган телдә эшләгән күп хезмәттәшләрегез белән шәхсән дуслыгым да бар. Шуңа күрә булган мәхәббәтем, булган хөрмәтем һәм дә инде үзебезнең Туган телгә булган каналга гына түгел, Туган телебезгә булган ихтирам һәм мәхәббәтемне шушы шигырьгә салырга тырыштым. Ничә сәгать иҗат ителде бу шигырь менә? Сер итеп кенә әйтегез әле миңа. Ой, сәгать кенә түгел, ничәдер көн булды бит ул. Сез сүзләрен иҗат иттегез. Айдар Юнусов бит инде көен язды һәм аранжировкасын эшләде, шулай бит? Чынлап та бик бүген тыңлап һәм горурланып утырдым. Бик тә матур җыр килеп чыккан. Инде бигрәк тә теге бер генә кеше түгел, Туган тел каналының барлык тапшыруларын алып баручылар, барлык алып баручылар чыгып җырлагач, ул бигрәк тә матур килеп чыкты. Бигрәк тә матур җыр. Көчле номер, көчле сүзләр, көчле ки. Шуңа күрә Светлана Шарипова, сезгә Алмаз Юнусов безне күрсәң, сиңа сәламнар һәм зур рәхмәтләр. Сезнең шушы матур, мәхәббәтле күңел җылыгызны салып эшләнгән шундый иҗат җимешегезнең нурын без дә тоябыз, тамашачылар тоя. Зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Мин инде Туган тел каналын юбилейлары белән котлап, барысына да сәламәтлек телисем килә. Һәм дә инде Туган телебез безне җырлары, моңнары белән шатландырып, халкыбызның яшәү өчен дәртен, рухын күтәреп, озын-озак еллар эфирда яңгырасын иде. Нәкъ булды.
Ша болды, супер болды. Мына шулай болды. Өзім ақ тұрадым. Жоқ, бұлай башылаған жоқ я. Рүстем, гитарада мощно ойнайсың. Струналарны өзі. Hörmətli bizning yaratgan tomoshachilarimiz, Tuğan TV telekanalimiz sizning uchun albatta endi zo'r tilak bilan ham zo'r yangi qishlar ideyalar bilan yangi 2024-25 yil konsertlar sezonini taqdim etiriga bugungi kundan kirishdi do'stlar. Shunga ko'ra sifatli darajali proyektlarimiz sizning ko'ngillaringizga xush kelir degan ishonchda qolamiz. Bizning bilan bo'lganingiz uchun rahmatlarim tag'ida bir tapur ham uchrashuvlarimiz bizning hammasi ta'mli ham tatli bo'lsin. Yaşayber, dünya kütübe. Hörmətli tomoshachilar, yangi sezonimizni sizning bilan birgalab boshlab jiberdik. Albatta, endi sizga Tuğan tilning tog'ida kuchidan kuchli proyektlari, tomoshalari, kliplari, yangi tovushlar, yangi shirshilar barsida kutib qola. Shunga ko'ra bizning bilan bo'lganingiz uchun sizga hammangizga zo'r rahmat. Turmuşdan qotmarlı yolun ötebe. Boshqirdistondan o'tkazilgan artisti Timur Ramazanov endi oshig'ib ikkinchi konsertida chiqish yasarga yugurib borganda bizdan tutib qoldik. Xayrli kishlar. Xayrli kishlar. Sen shunday konsertning bitini boshida bizdan chiqish yasading. Ay mana umuman konsert boshlaganda endi ul tomoshachilarga artistlarning chiqishi ayrisha bir sinov bilan qarab turilgan. Aybat chiqish sizning uchun bir qiyindir deb o'ylayman. Nechik bo'ldi senga bugun? Aslında başta konsertni boshlash bek qiyin ol. Әмма ләкин бүгін шул хәтлем яхшы, шул хәтлем яқты күңелле кешеләр йылган бұл залга. Шул хәтлем мотор итеп каршы алдылар. Күзләре елмайышып кына ултыралар. Мотор итеп сәпәкәй итеп озатып бердиләр. Шуга мен үземә көз салып икенче концертка мына йөгереп китеп барам. Син безгә мөмкин булса, Тимур, безнең бит инде быел башкалабызның мотор юбилее узып китте. Син шушы юбилей уңаеннан җыр иҗат иткәнсең, әйбәт. Шу җырның бер куплетын безгә бүләк итә аласыңмы? Яркою звездой светит город мой, освещая путь жителям и всем гостям. Город мой Уфа, я люблю тебя, развивайся, процветай, Алга. Фәрин, Тимур, минем менә шулай итеп сиңа озак итеп алкышлыйсым килә, рәхмәт. Тамалысын бик югары алганмын, шуга бик үк мотор дип берла булманы. Миңа калса бик шәп, тамашачылар аңлар. Без әле Яшар сарайының фойесында тегендә гөрләп концерт бара. Монда ниндидер сатучылар әле гөр килеп шаулашалар, үзләренең эшләре белән мәшгуль. Син шушы ике тавыш арасында шулай итеп мотор итеп бер нинди теге музыкаль инструментларсыз җырладың. Шуңа күрә афәрин. Уфабыз балкып яшәсен, юбилеең белән үткән безнең яраткан Уфабыз. Ә син инде сатабыз. Яңа җырларың, синең яңа иҗат җимешләрең киләчәктә шатландырып торсын тамашачылар. Рәхмәт, рәхмәт. Яраткан телеканалыбыз Туган теленә зур рәхмәт. Сезоныбызның беренче концертында дуслар, шулай ук бик көтелмәгән мотор дуэтлар да үзләренең чыгышлары белән сезнең күңелләрегезгә хуш килер. Әлеге мизгелләрдә сәхнәдә бик талантлы кызларыбыз Гөлназ Фәхретдинова һәм Зилия Бахтиева. Заманча, креатив һәм искиткеч моңлы тавышлы кызларыбыз. 2024-yilning eng populyar duetlarining birisi. Kızlar, афәрин дип әйтәсем килә, бик матур шундый үзенчәлекле дуэт булды бу. Гөлназ Фәхретдинова һәм Зилия Бахтиева, хәерле кичләр, тагын бер тапкыр. Хәерле кич, хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары, хөрмәтле дуслар. Бик көтелмәгән шундый дуэт. Кемнең идеясы булды бу? Кызлар кем-кемгә беренче тәкъдим ясады? Җыр авторы, әйтегез, үгез сөйләп китегез әле. Мен Руша Сулейман. Идея песни возникла совсем давным-давно. Песня очень... Я решила изменить свой формат. То есть из эстрадного немного рок дополнила. Получилось серьезное произведение, которое я вытащила из своей жизни. Это была история о любви. Действительно, секрет вам расскажу.
4 раза я меняла текст песни, музыку. Очень сложно давался сам материал музыкальный. Но в итоге получилось вот такое вот совершенно другое и новое, и свежее произведение. Долго думала, одна буду петь или же с кем-то. Хотелось дуэтом спеть. И судьба меня свела с этим замечательным человеком, с такой мощной, очаровательной и талантливой певицей, как Зилия Бахтиева. Мы поняли друг друга, сдружились. У нас совпадают тембрально голоса, мы очень хорошо исполняем это произведение. И у нас получилось вот такое прекрасное, дуэтное, так сказать, история. Прям это целая, действительно, спектакль, история. Мен алып әйткәндә Гөлназның иҗаты белән мин таныш. Күптән бит инде Гөлназ бик көсле, матур йырдар яза үзе лә теге көсле тавышлы йырсы. Гөлназ миңа шылтыраткас, мин инде куанып киттем, чөнки уның һәрбер йырдары ул хит һәм бу йырда тамашасы күңеленә тап килде, дип ишангы килә. Һәм шатман, бүген премьера булды, бүген бин куркытты ла, нисектер тулкынландырды ла. Шуңа күрә давамлы булыр дип уйлайм, бу йырның теге киләчәге, шуңа күрә dur рәхмәт. Надеюсь, вам понравилось. Мы очень сильно старались, и мы даже сегодня очень сильно волновались. Әлбәттә, дулкынлану хисләре инде ул сәхнәгә чыгыр алдына һәрбер тере артист булырга тиеш дип әйткән безнең мәрхүм Хәмдүн апа Тимергалиева. Шуңа күрә кызлар, без сезне котлыйбыз һәм чынлап та инде бу менә ничек дип әйтим, дуэт кызлар бездә бик сирәк, дуэт башкаручылар, без сезгә уңышлар теләп калабыз. Әле бер генә түгел, берничә тапкырлар сез безнең проектларыбызда шулай матур чыгышларыгыз белән куандырырсыз тамашачыларыгызны дип көтеп калабыз. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Туган тел телеканалыбызның генераль директоры Вахитов Азат Галинур улы. Беренчедән хәерле кичләр сезгә. Рәхмәт. Минем инде шуны сорау бирәсем килә, сер итеп кенә. Азат Галинур улы, әйтегез әле, менә сезнең эшләү дәверендә безнең Туган тел телеканалын җитәкләбәйме? Бу концертлар ачылышы сезоны. Бит инде бүген безнең тантана әйтә, ничәнче сезонны ачасыз сез? 13-нче сезон. Быелгы сезон бик кызык, интересный булырга тиеш. Быел мына хәзер октябрь-ноябрьдә Москвада, Казанда, Чаллыда, Сибир якларында концертта җыелып барабыз. Бик серьезный кызык концертлар була. Тамашага нык шар дип уйлыйм. Алла берсә, шулай. Шулай ук әле безнең Туган тел телеканалын караучы тамашачыларыбыз да арта. Безнең масштабыбыз киңәя. Кайсы илләрдә сез тагын күрсәтү мөмкинчелекләрен булдырдыгыз Туган тел телеканалын? Вообще, бүгенге көндә 36 ил безне карый. Средняя Азия полностью, Ближний Восток полностью, Кавказ, Казахстан, пол Европы, 36 ил. Субханалла, рәхмәт сезгә. Шушындай җитәкчеләр булганда, дусларым, Туган тел телеканалы әлбәттә яшәячәк һәм көннән-көн яшәргә атачак. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Каршы җилләр, исә җилләрдер йөзәр. Кайгыда, шатлыкта икәү бергә. Миннән сиңа язмыш биргән син миңа. Рәхмәт сиңа булсын өчен, рәхмәт сиңа. Зифа апабыз бит ул безнең җибәрәсе дә ким. Әле залдан, сәхнәдән көчкә озаттылар җибәрләр тамашачы кылчаба. Әйе, әлбәттә, монда сәхнә арты ничек барса күрсәтәбез. Микрофонны тапшырырга кирәк инде безнең хезмәткәрләребезгә. Зифа апа, шушы хәтлек ничә еллар дәврендә халык мәхәббәтен саклап калыр өчен нинди булырга кирәк була? Нинең серләре нәрсәдә була? Ничек менә шундый? Мин беләм сезнең илекшә икәнегезне, тамашачыга үзегез җиткергезә. Ни өчен сез шулай яраталар ул? Кирәкле булу кирәк, Роза. Кирәкле булу кирәк. Кешелеккә, кешеләргә аз гына микъдарда кирәкле икәнеңне аңлап таң атылса, кишенә яңа җырым туа. Аз гына микъдарда кирәкле икәнемне сизәм икән, йолдызлар белән бергәлектә эшләгән тапшыруым аша өр-яңа тапшыруларга канат куеп уянам. Шуңа күрә аятларымда, дуаларда да исәнлек биреп, гомер бир дип кенә калмыйм. Кешеләргә кирәк булу бәхетеннән аерма, җыр канатларымны сындырма, эш бәхетләреннән аерма дим. Һәм сезгә дә туган телне яратканнарга, Роза, сиңа да, сезгә дә, коллегаларыма шундый җылы теләкләрдә калам.
Bizning yaratgan, qobatlanmas, eskitgich, so'qlang'ich, o'zi zamoncha fikr yurita bilgan, o'zi shoyat, o'zi rahat, o'zi har vaqt shunday stilli bo'lgan, zifa bo'yli bo'lgan, zifalardan Zifa Panagayevimiz. Rahmat sizga bo'lganingiz uchun. Bayram bilan. Hayırlı kişiler. Sizin bugün поклонницларыгыз, яисә инде тугры тамашачыларыгыз бик зарыгып, сагынып көтеп килгәннәр шикелле чәчәк гөлләмәләренең санына караганда. Әлбәттә, җырлар буенча әйткәндә, шулай может быть, җырлар кешегә күңеленә дә ятадыр. Ул социаль челтәрләрдә карап торам, җырларны кеше ярата. Шуңа миңа бу җырлар ошый, үземә алдагы иҗатны җимешләре шушы Туган тел каналы белән Алла бирсә бергә булыр. Менә 15 ел концертында бергә булдык. Инде башлап җибәрдек Туган тел каналы белән, Алла бирсә менә Лилия Вахитова белән аның астында бергә башлап шушы иҗат җимешләребезне алда халкыбызга ишеттеребез, тыңлатырбыз дип өмид итәм. Рәхмәт зур итеп. Biz de sizge rahmet sözlerini җиткерәбез, котлыйбыз шушындый матур уңышлы чыгышларыгыз белән һәм киләсе проектларда сезне яңа җырларыгыз белән көтеп калабыз. Әлбәттә, яңа җырлар күп булачак һәм булдырабыз. Кәскәс. Хәлләр? Әйбәт, Аллага шөкер. Сездә? Нормаль, Аллага шөкер, әкрен генә. Бездә шул. Әзрәк кенә сезгә караганда тизрәктер инде бәлкем. Ну, әкрен генә. Ничек калды бу? Мин әкрен дисез. Әкрен генә. Мен әйтәм, сезнең кадәр әкрен үк түгелдер безнеке, әзгенә тизрәктер. Ну, тоже әкрен инде. Әллә ни тиз түгел. Фәридә апа, бу Данирча җавап булды. Аныкы бит инде шундый җаваплы. Тәгәрә бит инде кызыклы җавапларны. Юкса сөйләшегез, без сезне бүләсебез кими сөйләшүләрегездән. Фәридә апа, безнең композиторның тормыш иптәше буларак, Данир шулай акчалар түгеп, җыр сатып алучы артист буларак, хәзер менә сөйләшеп китәгә. Данир, уртача җырның хакы бүгенге көндә ничә сум? Әллә төрлесе бит инде. Ну менә иң түбән бәялесе ничә меңнән башлагансың? 5-кә дә бар, 10-га да бар, 15-кә дә бар. Менә торамы аның җырның сыйфаты хакыннан, Данир. Менә буламы, бәлки 5 меңгә генә сатып алдың, әмма ләкин ул җыр шундый мега хит булып китте. 50 меңгә сатып алдың, аның менә булмады ничек нәтиҗәсе? Юк, менә юк шул. Ул шундый менә әйбер. Аны әйтеп бирә алмыйсың түгел. Керәмеш җыр, бәлки юкмы, аның бит әле башкаручысына туры килергә тиеш. Кай вакыт була меңләгән акчалар түгеп клиплар төшерәсең. Менә мин әйтәм, күрсәтәм. Юк, просмотрлар. 3 тиенлек оператор алып, теге күңел ана шул минем үләм җырын. Бер нинди ротациясыз кирип китте. Аны хәтта Данир бәйрәмнәрдә дә һәрбер бию тәнәфесендә куялар һәм тамашачы кунаклар ушлары килеп бийләр шул җырга. Әйе, ну барыбер да тукталырга кирәк түгел, менә шулай изләнергә кирәк иде. Шуңа бәясеннән генә тормый. Әйтәм бит, ул шундый, менә ул шушы ни булып кала, ул сер булып, аны аңламыйсың да. Шул юмор да шулай ук. Менә ниндидер юморны без язабыз, шәп булачак. Чыгасың, күрсәтәсең, халык карап тора. Кабул итәлми. Әйе, булай инде әллә нәрсә язмаган кебек тә чыгып күрсәтәсең, халык шаркылдап көлә. Әйе, һәр вакыт шушындый серлелек дөньясында иҗат итә, билгесезлек дөньясында артист нәрсә үтеп керә, нәрсә отышлы була, тамашачылар сез инде шуны белегез. Безнең артистларыбыз бик күп вакыт, көч, акча һәм энергия сарыф итә сезнең күңелләрегезгә хуш килгән тамашалар эшләр өчен. Шуңа күрә сез бәяли белегез аларның шундый тырышлыкларын. Сөйләштекме? Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Ничә яшьләргә җитсәк тә, калсак иде яшь булып.
Hürmetli tomoshachilar, konsertimiz davom etdi. Birsinden birsi motor nomerlar, duetlar bilan urilib borib bizning endi yil ochilishi konserti haligi vaqtda Qozondan kelgan qonaqlarimiz Laysan Qimayeva, Bulat Bayram, hamalarning muhabbat jimishi Tangsulu shunday motor, shunday tatu hamida bizning bek yaratgan ijodiy oilalarimizning birsi. Shoyan bulu qiziq tobu Biroz yo'llar bo'lib qolu Yoridir ul har kimga Endi Bulat narsa qaraysiz endi siz. Mana bit sizning yanashagizda bit endi Laysaningiz shiver. Qizi. Ya kishi yılanlar qaraysan, yılanların yanında basıp dura bitdi. Farida apaning mundagı tigi tushindagi bezagini ko'rib ulguriga tirisha Bulat. İtibarlı indi men. Ümit kompliment aytam kishiga. Menga og'ir tugul, anga приятно. Bek zo'r rahmat. Umuman mana qizlar sizning oilangizda. Siz aytibgina aytdingiz hali Tangsulu Laysan. Komplimentlarni shunday turmushda, g'odiy turmushda uyda ko'p aytami, yashaytami? Ko'p aytay. So'nggi yillarda ayta boshladim, aqlli kitoblar tinglay boshlagach. Aytirga kerak ekan. Tangsulu, mana sen qiz bola bo'larak, aymi shulay psixologlar aytaymi, kitoblarda yozilgan, mana qiz bolaga bik muhim ati kishi, aning nindir bo'lgan yoqlarini hisobga olib, shuni maqtab, qana o'rinligini ayttirib, aning ko'nglini ko'tarib turuvi bik kerak deylar. Va sizning oilada Tangsulu, sen o'zing selasizmi atingdan shu sening ko'tarib olib maqtovlarin? Albatta sizem biz onun bilen bik ko'p itib turli temalarga da сөйләшә алабыз. Теге төнне чәй әни күрмәгәндә, әни йоклаганда, ул безне тормышка өйрәтә ул безне. Син шундай әти кеше. Шундай яшькә җитте, аңлый торган. Менә аңлый торган сөйләшә торган. Без сәгать ярым сөйләшеп утырдык берсендә менә шулай. Subhanallah, мен бик матур күренеш дип аны күз алдыма китердем. Алайда менә кызларыгыз арасыннан кайсысы белән уртак телне табу җиңелрәк сезгә? Аңлашыла әлегә олысы белән, чөнки уртанчысының әлегә шундай теге кирпеле чагы бераз гына теге авырак. Тансунда булды ул. Булды, ләкин Уртанчысына бүгенге көндә ничә яшь? Ничә яшь? 15 яшь. Ой, аңлыйм мен сезне, Булат, минем булыма шулай ук 13 яшь, мен бик аңлыйм. Ну узар дип уйлыйбыз. Юк, ансы да. Аллага шөкер инде, әйбәт. Менә шушындый акыллы кызлар, гомумән 3 баланы акыллы итеп тәрбияләр өчен Laysan ниндирәк серләр белән уртаклашыр идегез сез? Хәзерге замана әтияниләренә нинди тәкъдимнәр, нинди киңәшләр бирер идегез? Ну, хәзерге заман әтияниләре үзләре дә бик теге укымышлы бит инде, хәзер интернет заманы. Психологлар да әтияниләр теге ничек дип әйтим, яратырга кирәк һәм үз примерында тәрбияләргә кирәк. Үзең нинди, балаларың да шундый була. Үзеңне тәрбияләргә кирәк, үзеңне. Алар сиңа карыйлар. Һәм синең моделеңне инде алар сеңдерәләр. Син әйбәт икән, алар әйбәт. Бик дөрес сүзләр килешәм. Гаиләгә кагылышлы сораулар. Әлбәттә, күңелдә күп, әмма ләкин без бүген яңа сезонны башладык. Иҗатка кагылышлы сораулар. Сезнең бу ел яңа проектларыгыз көтеләме? Чөнки чынлап та яңа дип әйтәм, яңа концертлар сезоны башланды бит инде. Әзерләнәсезме? Әзерләнәбез, Алла бирсә, безнең инде менә Казанда да, Шаллыда да, анда бит инде күрсәтәләр, карап баралар, мин беләм. Концертларыбыз булачак. Һәм инде яңа елдан соң Уфада дип торабыз, ышанып, яңа программа әзерләдек. Яңа трио эшләттек, бик матур трио, бик кызыклы клип төшердек без аңа. Sizin telekanallar аны тамашачылары беренче булып күрәчәк. Вот. Sizin üşüгез генә буламы, әллә бөтен гаиләгезнең дә чыгышы көтеләме Laysan? Бу төшерелгән клипта без гаиләбез белән бергә төштек. Концертыгызда сез üşüгез генә буласызмы, әллә инде бәләкәчләрендә катнаштырасыз? Юк, әле алар белән андый теге зур сәхнәләргә әйдәгез безнең белән дип әйткән юк. Үзләре дә алай бик теләк белдерми, шуңа күрә әлегә Üçübüz de, jırrıyız da, beyimiz de. Uynayımız da. Şiğrinde söylüyoruz. Malası, eskitki şınap da, hazırgi tamaşalarını zavuklu itir üçün şiğrinde sörge, birge de, xalıq bilen aralaşırga, şırırga da gerek. Da oynayımız әлі, gitarada oynayıp jırrıyız. Tansulu özü de indi oynayıp jırrıy başladık hazır. Subhanallah. Tansulu, biz sizin de әлі матур, өзігіздің солный шығышларыңызды, әтиянилеріңіз білен бірге матур шығышларыңызды шулай оқ зарығып күдіп тұрабыз. Бізге бик қызықлы sizin шығышларыңыз. Бүтін балаларда ғыммен ижатқа мәхәббәт сезіләме? Сезілі әлбәтте оларының бүтінсінде теге ишету сәләті, музыкаль сәләтләре бар. Бәлки әлі теге вақыт күрсәтір, бәлки әлі кішкінәсі жырлый башлар опасының жырларын бүтінсінде біле. Бик сирәк бит инде менә шулай бөтен матур гаиләләре белән сәхнәләрдә үз урыннарын алып эстрадабызда сәхнәләрне тотып шулай чыгышлары белән куандырган гаиләләр бик сирәкләр, эксклюзивлар, сез шуларның берсе. Шуңа күрә алга матур үзегез теләгән уңышларга ирешеп яшәргә һәм иҗат итәргә насыйп булсын. Туган тел, без сине котлыйбыз яңа сезон ачылышың белән.
Котлыйбыз туган тел! Дәртле матур дулкыннарда туган тел телеканалының сезон ачылышына багышланган концертның беренче бүлеге тамам. Димәк, инде тапшыруның авторы һәм алып баручысы Хәйруллина да сезнең белән төгәл бер атнага гына сау булашам дигән сүз дусларым. Күңелләрегездә һәрвакыт җырмың яшәсен, дәртле дарманлы булыгыз. Пока-пока.